Унақ болып егізді, зикір әйтік түрігізді. Иман нұры езігізді, нұр балықсын қардамы сізге. Менде тілек тілейік сізге, есен сауалық тілейік сізге. Müqəddəs Qazan жерінде ижад bəxtin тілейік сізге. Xayır dua qılıb сізге, татар елі нұрға толысын. Татар маңа бәрәкәтін тойып яшәү вәжип булсын. Молодец, кızım, молодец, дорогой. Teras açıp jimler şaştım, kilide iki kıgarışın, kilide de iki kıgarışın, kilide sızını kırasın, kıgarışın gerilidir, ballasın oynattırga, hele de yari dostlarım var kümlemine yuvattırga, kıgarışın gerilidir, ballasın oynattırga, hele de yari dostlarım var kümlemine yuvattırga. Qalfağım var şənim yox, şəl alamışa xəlim yox. Siz dostlarım haqqı üçün jırlamışa xəlim yox. Qıqarşın qırlidir, ballasın oynatdırğa. Hələ də yari dostlarım var könlümünə yuvatdırğa. Qıqarşın qırlidir, ballasın oynatdırğa. Hələ də yari dostlarım var könlümünə yuvatdırğa. Tatar estradasının kileşegi Seyde. Seyde, eytele sen meni neçe yaşta bile başladın? 2 yaştan. Koydan bildin sen meni, koyda gördün? Televizordan anda reklama baraydı. Men nende akşarlak şunday deb aytdingiz. Bo'ldi şolanday hal Seyde bo'ldi. Eyde Seyde biz senin bilen hazır Akşarlak gazetesinin 7 yıllık юбилейinde jırladık bit sport sarayında. Akşarlak gimnin jırlap beri geli tamaşaçılarga.
зәңгәр сулы киң иделдә акчарлаклар талпына шатлык кына тели алар Татарстан халкына Матур тормыш хөкем сөрә Татарстан җирендә Акчарлагым бәхет теләр һәр туачак көнемдә Акчарлагым Акчарлагым уйна иделдә җырлап килеп шатлык белән яшәргә яз туган илемдә Акчарлагым очып уйна иделдә җырлап көлеп шатлык белән яшәргә яз туган илемдә җырлап көлеп шатлык белән яшәргә яз туган илемдә Ремонсы Сәйдәнең әтисе. Ерак Екатеринбург шәһәреннән кайтты Айрат хәзрәт. Сәйдәнең әтисе. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Мөхтәрәм кардәшләрем. Бик күп кенә җырчылар, шулар арасында менә хөрмәтле Габделфәт кардәш бездә үзләренең җырларында мәңгелек матур темаларны күтәрәләр. Әти, әни, ватан, туган җир турында. Кызганыч ки, әтиләр, әниләр тәкъдир белән дөньядан китәләр. Авыр җирләре йомшак булсын, урыннары җәннәттә булсын. Ләкин һәрбер кешегә иң якын бер тема кала, ул ватан да һәм туган җир. Америкада булганда Рәсәй җирләрен сагындым. Рәсәй җирләрендә яшәгәндә Татарстанны сагынам. Һәм әйтәсем килә, сез бүген иң бәхетле кешеләр. Чөнки сез шатлык белән шушы Татарстан җирендә яшисез. Рәхмәт. Рәхмәт.